Чираттагы кутлау сәламыбыз зур Чирклей авылына юллана. Бүген үзенең матур 60 яшьлек юбилеен милләттәшебез Сулейманова Фәтхия Айсеевна каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән ихластан улы Усман, килене Мәрьям, кызы Мәрьям, кияве Камил, оныклары Али, Ильяс, Идрис, Хаким һәм Әминә котлыйлар. Бүген безнең өчен бу дөньяда иң зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез әниебезгә 60 яшь тула. Нинди бәхет тату гаиләдә яшәргә. Анда барысы да бер-берсен яраталар һәм аңлыйлар. Тормышыбызның авыр мизгелләрендә син, кадерлебез, гел таяныч булдың. Сиңа бүген 60 яшь. Инде хезмәт һәм якыннарың турында кайгыртып үткән еллар артта калды. Без бик шат синең дөньяда барлыгыңа. Син безнең әниебез булуыңа. Бу сүзләр җаннан килгән сүзләр. Аларны дәресләргә ярамый. Телибез сиңа бүген шундый ук акыллы, ышанычлы булып калуыңны. Бәхет гел синең яныңда булсын. Бу көнне дөньяның барлык кошлары махсус сиңа дип сиренада җырласыннар иде. Кадерле кешебез, сиңа ныклы саулык, җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Сиңа Кавказ якларындагы нык сәламәтлек, Кавказлылар сыман озак яшә газизебез. Безне юбилейда яхшы кәеф һәм нурлы елмаю белән сөендер. Ярты ел элек әниебез үзенең ярты җанын, пар канаты, әтиебезне югалтты. Әлеге югалтуны бик авыр кичерә бүген дә ул. Ләкин без әни сиңа бүгенге бәйрәмеңдә түземлелегеңне, сабырлыгыңны югалтмыйча яшәвеңне телибез. Без бар бит синең янәшәңдә. Алла бирсә барысы да алда да яхшы булыр. Газизебез, сиңа 60 тулды. Тик бу гомер тавын менмәдең. Син бит әле матур дөньяга 100дән ким яшәргә килмәдең. Сиңа диеп язган бөтен җырлар җырланмады әле. Ашыкма. Гомереңнең матур көзләрендә зинһар авырлыкка юлыкма. Шат күңелең белән озак еллар каршыла әле безне кунакка. Ә без әле китмәбез хушлашып синнән газизкаем узакка. Телибез чын ихлас йөрәкләрдән юбилейлар котлы булуын. Өй эшләре генә түгел әле, авылның бәйрәмгә тулуын. Кадерле Фәтхия Айсеевна, юбилейларыгыз мөбарәк булсын, якыннарыгыз сайлаган җыр кәефләрегезне күтәрсен. Üzlerinde sağışta var kilip közgüge karı. Avardı şul indelip enkey çeçlerin tarı. Bizge gine bağışlandı var gemerin yaşavın. Senin güngel gezgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Bizge gine bağışlandı var gemerin yaşavın. Senin güngel gezgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Güngelinde koman aksul gemirlerin boyuna. Gül beznegine uylisin unutup üzüngü turunda. Bizge yine bağışlandı var gemerin yaşavın. Senin güngel gezgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Bizge yine bağışlandı var gemerin yaşavın. Senin güngel gezgisi ol ak çeçlerin enkeyim. Çeç bir tikleri de gitme sanar va seni kürgenni.
Üzüngüne bilesindir nişe gitip tüzgenni Bezgegine bağışlandı bargimirin yaşarın Senin küngel gezgisi ol akçeçlerin enkeyim Bezgegine bağışlandı bargimirin yaşarın Senin küngel gezgisi ol akçeçlerin enkeyim Senin küngel gezgisi ol akçeçlerin enkeyim Akçeçlerin enkeyim